570 хәдис ган Зухри мурсалан. Аз-Зухри мурсалан, ягъни мурсалан табигин, табигин пәйгамбәребездән хәбәр итә. Һәм мурсалан булгач, монда инде сахабаның исеме аталмый. Ягъни табигин турыдан кемнән? Пәйгамбәребездән хәбәр итә һәм сахаба төшеп калган. Әннә Расулаллах, Аллаһның илчесе саллаллаһу галәйһи кана яхруҗу яумал фитри э, фәюкәббир хәтта яти мусалла. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва саллям ураза гаете көнне, ураза гаете көнне өеннән чыкканда шушы э, бәйрәм гаетенә тәкбир әйтә торган булган. Без инде беләбез тәкбирләр Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһ шулай тәкбирләр әйтә торган булган. Һәм инде э, бу тәкбирләрне намаз хәтта яқди сала намаз башланганчыга кадәр әйтә торган һәм намаз э, фәизә када салата катага тәкбир. Һәм инде намаз укыганнан соң, шул бәйрәм намазын укыганнан соң тәкбир әйтүен туктата торган булган. Тәкбир әйтүен туктата торган булган. Шуңа күрә безнең ике гаит бар. Корбан гаете һәм ураза гаете. Корбан гаете һәм ураза гаете. Шушы бәйрәмнәрдә, шушы э, шушы гаетләрдә э, безнең сөннәт гамәлләрдән булып тора, ул да булса тәкбир әйтү. Хәтта кайбер галимнәр ураза гаетенең төнендә тәкбир әйтүне ваҗиб дип әйтәләр. Шушы бәйрәмнәрдә тәкбир әйтү сөннәт булып тора. Корбан гаетенә килгәндә, корбан гаете кайсы көннәрне әйтелә? Ничә көннәрне, ничә көнне әйтелә? Кем белә, а? Хәлим. Ничә? Өч көн. Ничек? Бәйрәмгә кадәр бер көн, а? Өч көн, дүрт көн була инде синеңчә. А, ничә көн әйтелә? Корбан гаетенә килгәндә галимнәребез әйтә, бу бит инде хаҗ вакыты, хаҗ вакыты. Тәкбирләрне, ягъни төрле фикерләр бар, Аллаһ белән иң дөресе тәкбирләрне әйтә башлыйлар Арафат көнендә. Арафат көнендә фәҗр э, Арафат көнендә фәҗр намазыннан соң. Арафат көне, көнендә фәҗр намазыннан соң тәкбир әйтә, әйтелә башлый. Арафат көне беренче көнне булды. Икенче көнне ул да булса Корбан чалу көне, хаҗ э, таваф ясаган көне, корбан чалу көне. Һәм аннан соң тагын 3 көн ул тәшрик көннәре. Шуңа күрә барысы белән күпме? 5 көн һәм өченче көннең аср намазыннан соң, э, икенде намазыннан соң тәкбир әйтүләр туктала. Шуңа күрә корбан гаит э, корбан гаетендә 5 көн әйтелә тәкбирләр. Ләкин ураза гаетендә күп әйтелә? Нә? Ураза гаетендә бер көн. Кем? Ае? Нам. Корбан э, ураза гаетендә э, тәкбирне әйтә әйт, тәкбирне башлау вакыты ул да булса магриб ахшам намазыннан соң. Әгәр дә яңа айны күрделәр икән, яңа айны күрделәр икән, иртәгә бәйрәм дип. Шуннан соң тәкбир әйтелә башлый һәм бу тәкбир кайчанга кадәр дәвам итә? Бәйрәм намазына кадәр. Гает намазына кадәр. Бәйрәм намазына кадәр э, әйтелә һәм намаздан соң инде тәкбир әйтелми. Аңлашылдымы? Баракаллаһу фикум. Дәвам итәбез.